Сәлем, хәерле кич дуслар. Эфирда сезне татар эстрадасы яңалыклары белән таныштыручы шоу-біз тапшыруы. Һәм аларны сезгә мин, Рената Тей җиткерермен. Бүгенге тапшыруда Илназ Гарипов белән Айваз Садыровның шәхси тормышыннан яңалыклар, Иркә белән Грей дуэты, Ләйсән Гимаеваның көн күреш хәлләре турында сөйләрмен. Илназ Гарипов белән Айваз Садыров тормышында үзгәрешләр бар кебек. Айваз Садыров күптән түгел кичке ашын фотога төшереп, Инстаграмга кертте. Барысы да матур, өстәл сый-нигъмәтләргә бай. Ләкин шунысы күзгә бәрелде. Өстәлдә 2 шәм һәм бокаллар бар. Моны күргәч укучылар, икенчесе кемнеке соң, аны да күрсәт дип яздылар. Ләкин Айваз сорауны ачык калдырды. Кем белән кичке аш ашавы сер булып калды. Ә Илназ Гарипов бер кыз кочагында төшкән фотосын куйды. Шулай ук бер сүз дә язмады. Егетләр безгә зур яңалык әзерли булса кирәк. Көтәбез. Иркә белән Элвин Грей дуэт җырларга планлаштыра бугай. Узган шоу-біз тапшыруында сөйләгән идек инде. Грей җылы якларда ялда, ләкин иҗады турында онытмый. Күптән түгел Элвин Грей дусты Бабек белән «Иркәләмә мине» дип җырлап видео кертте. Иркә, бәлки дуэт башкарырбыз дип тә язды ул анда. Иркәләмә мине, иркәләмә мине, иркәләмә мине, иркәм. Иркә әлеге видеоны җавапсыз калдырмады. Шулай ук Инстаграмында каршы җавап ясап, шул ук җырны башкарып видео кертте. Привет! Иркәләмә мине, иркәләмә мине, иркәләмә мине, иркәм. Әйтергә кирәк, җырчыларның дуэты бик матур булыр иде. Тавышлары туры килеп тора. Шулай булгач, дуслар, бәлки тагын бер яңа дуэт туар. Вакыт күрсәтер. Санаулы көннәрдән Уникс концертлар залында татар эстрадасының иң көтеп алынган проекты балалы солянка концерты узачак. Гадәттәгечә, әлеге тамашада татар эстрадасы йолдызлары үзләренең балалары белән чыгыш ясаячак. Бар серләрне дә ачып бетермим, ләкин бик күңелле булачак. 27 гыйнвар көнне килерсез. Сезне көтеп калабыз. Татар эстрадасы кайный. Ләйсән Гимаева өйдә кечкенәләре Зәйнәп белән кайнаша. Җырчы белдерүенчә, хәзер инде Зәйнәп бик шук, йокларга яткыру авыр, тик утыртып торып булмый. Бар җирне актара. Активлашып бетте. Әкиятләрдә көн үсәсен төн үсә дип сөйлиләр бит. Зәйнәбе бездә шулай дип сөйләде Ләйсән. Зәйнәпкә бездән кайнар сәлам. TMTV Production коллективы сезнең өчен шәп клиплар иҗат итеп тора. Сез аларны безнең YouTube каналда карый аласыз. Ә әлегә яңа клипның кыска өлешенә күз салыйк. Игътибар экранга. Татар эстрадасының яшь, ләкин аңа карамастан инде танылып килүче җырчысы Миндияр Шаймарданов белән якынрак танышырбыз. Егетнең уйларын, максатларын бергәләп белербез. Дамир Зиннатуллинның чираттагы репортажын карыйбыз. Сәлам дуслар, сәламәттән дә сәламәт акыл дип юкка гына әйтмиләр. Без моның белән килешәбез һәм бүген без Горький Әмәт паркына чаңгыда шоурга килдек. Минем янәшәмдә Татар җыры фестивале лауреаты, яшь талантлы җырчы, ул да булса Миндияр Шаймарданов. Миндияр, сәлам. Сәлам, Дамир. Чаңгыда шуганың бардыр дип уйлыйм. Әле хәтта Инстаграмда күрдем, һәр көнне иртә белән шабасың син, йөгерәсең. Спорт белән дус инде. Иртә белән йөгерәм, чаңгыда инде минем 8 еллап шуганым юк. Менә бүген беренче тапкыр яңадан чаңгыга басам дисәм дә дөрес булыр ул. 8 ел эчендә беренче тапкыр чаңгыга басачак. Без моны күрербез һәм инде аның белән Миндияр белән якынрак танышырбыз. Әйдә, киттек.
Миндияр, гомумән спорт белән инде кичкенәдән шулай дусмысың? Кичкенәдән дип әйтә алмыйм, үземне кичкенә вакытта теге урысча әйтеп әйткәндә бик слабый идем. Спорт ягына бик слабый идем. Инде кадет мәктәбенә кердем. 2009 елларда кадет мәктәбенә кердем. Шунда укый башладым. Һәм анда йөгерүгә безне йөгертәләр икән сайын теге иртән инде. Һәм шунда вот мин ныгый башладым инде. Синең иртән димәк йөгерү белән башланаймы? Ну, вакыт булуга карап инде мин тырышам иртәмне шул йөгерү белән башларга. Көненә ничә километр чабасың, йөгерәсең? Кыш көне мин 5-7 шул тирәгенә чабам пока. Җәй көннәре инде мин чаба башлаган идем 11-12 километр. Ярый, дуслар, хәзер без инде чаңгыларда йөреп алырбыз, чаңгыларда шуырбыз. Инде Миндияр белән әле якынрак та танышырбыз. Аның иҗаты турында, гомумән музыкага мәхәббәте турында алдагы минутларда белерсез. Әйдәгез, киттек. Шуабыз, чабабыз, йөгерәбез. Дуслар, шулай итеп Миндияр белән без рәхәтләнеп чаңгыларда шудык. Миңа калса үземә ошады, сиңа ничек? Миңа да бик ошады. 8 елга беренче тапкыр басу жестко урысча әйткәндә. Бәлки хәзер син иртә белән йөгерер урынына чаңгыда шуа башларсың. Шулай да булыр ахырсы. Чаңгы сатып аласы була бүген. Әйдә, алайса без синең белән килешеп куябыз. Киләсе атнада шимбә көнне иртә белән чаңгы шуырга киләбез Горький Әмәт паркына. Әйдә? Әйдә киттек, шулай торбыз. Тормыш иптәшеңне алырсың. Алла теләсә. Шулай итеп, дуслар, чаңгыда шуырга ашыгыз. Әле рәхәт, әле кыш. Инде рәхәтләнеп чаңгыларда шуып кирдек. Синең белән якынрак танышсак та була, Миндияр. Гомумән кайсы якта туып үстең, әти-әниләрең кемнәр, алар турында сөйләп кит әле. Мин улда булса Теләче районы Алан авылында яшәдем, Ямблат авылында тудым. Әтием була минем Рифкат, әнием Раушания. Һәм әтием инде хәзерге вакытта мәрхүм, әнием инде бузау караучы булып эшли. Гомумән музыкага, гомумән иҗатка мәхәббәт кайчан туды икән һәм кемнәргә охшап син шундый иҗатка якын кеше булдың икән? Гаиләдә минем җырлаучы кешеләр юк дисәм ялгыш булыр инде, ләкин минем әтием элек сөйләгәнчә, әнием дә сөйләгәнчә, минем әтиемнең әнисенең ире җырлаган. Ну, ягъни минем дәвәти була инде. Минем дәвәтием Ярак килдең син, ярактан әйләнеп килдең. Минем үзем күргән, үзем хәтерләмим, шуңа күрә инде мин теге дәвәти була, минем бөтенләй күргәнем булмады. Ул бик матур җырлаган дип әйтә инде. Шулай дип сөйлиләр. Ямблат авылыннан була инде. Синең үз әтиең бакыйлыкка күчкән инде, әйме? Шулай була инде, 10 ел элек. 10 ел. Сиңа ничә яшь иде? Миңа 15 яшь иде. Хәзерге вакытта 25 яшь. Ничә яшьтән син җырлый башладың? Мин җырлый башладым, ул да булса 2нче класстан мин җырлый башладым һәм мин тукталдым шул 4нче класслардадыр. 2нче класста җырлый башладым, 4нче класста минем теге ничек белмим, җырга тартылмый да башладым ничектер. Ышанмый башладым, что мин теге җырлый алырмын шикелле тоелмады миңа. Һәм дә инде мин 9нчы класста кадет мәктәбенә кердем. Кадет мәктәбендә музыка мәктәбенә бирделәр. Шушы музыка мәктәбеннән инде мин укып бетереп киттем. Әле Казанга түгел, әле Казанга кадәр мин яңадан әле дөресен әйткәндә җырлармын шикелле түгел. Мин кердем ФСБга, Мәскәүгә. Мәскәүгә анда экзаменнарны тапшырдым һәм кайттым. Потому что Анда сине алдылармы? Кабул иттеләрме? Алганда булырлар, ләкин мин результатны көтеп тормадым. Мин экзаменнарны бирдем дә кайтып киттем. Чөнки минем ничектер күңелем тартмады анда калырга. Мин әйләнеп кайттым. Арчага кердем, Арчада укып бетермәдем, 2 ел укыдым дагын, ташладым. Аннары киттем Казанга. Казанда Казан музыка көллиятенең академиясендәге Казан музыка көллиятендә укыдым, укып бетердем. Хәзерге вакытта инде Казан дәүләт консерваториясендә укыйм, Жигалев фестивалендә. Минем юллар булай китте инде. Менә чыннан җырчы булу турында кайчан уйлана башладың? Чынлап җырчы булу турында мин инде 11нче классларны бетергәч уйлана башладым. Үзеңне зур сәхнәдә күрә башладың инде, әйме? Күрә башладым дисәм дөрес булмас, ләкин күрәсем килде. Моның өчен нәрсәләр эшлидең? Нинди дәресләргә алайдыңмы? Нәрсәләр өйрәнә идең?
Мен инде төрле җырчыларның теге стильләрен карадым дип әйтим соң инде теге нинди стильләрдә җырлыйлар һәм миңа үземә генә хас булган стиль кирәк иде. Мин шуны эзләндем. Консерваториядә нинди факультетта укыйсың? Актер музыкального театра булган. Шундый ниде, актер буларак. Актер буласың инде, консерваторияны бетергәч. Була инде. Шундый. Хәзерге мизгелдә нинди булса да чыгышлар бармы менә шундый стильдә? Спектакльләрдә инде без чыгышлар ясыйбыз. Анда бездән укудан кыстырырга тырышалар инде. Андый җирләргә, без үзебезгә кирәк инде ул опытлар кирәк анда катнашырга теләк үзебездә белдерәбез. Ошыймы укырга? Ошый. Эстрада яисә менә консерваториядә укый торган өлкәме? Кайсы якынрак? Миңа дөресен әйткәндә икесе дә ягынрак. Мин аерып әйтә алмыйм. Икесендә дә мин үземне көчемне, үземнең сәләтемне күрсәтергә тырышам. Сайларга кушсалар, сайлау алдында куйсалар, кайсын сайлыйсың? Әлегә мин менә бу сорауга бик авыр әйтәм. Ләкин инде хәзерге вакытта бит инде мин эстрадага юл басам. Эстрадага аяк басам. Ул да булса инде эстрадага басырмын дип уйлыйм мин үземне. Анда кайчанда булса бит инде эстрадага барыбер кирергә кирәктер дип уйлыйм. Халыкка күренергә, танылырга кирәктер дип мин үзем шулай уйлыйм. Мин беләм, син өйләнгән. 2018 елда гаилә корып җибәрдең. Сөйләп җибәр әле тормыш иптәшең белән кайчан таныштыгыз? Беренче тапкыр кайчан күрештегез? Бераз бүлеш әле. Без ВКонтакте таныштык. ВКонтакте таныштык һәм ул миңа лайк куйды. Беренче тапкыр мин аңа яздым, друзьяга да бүләт иттем инде. Бу танышудан соң без берәр атнадан соң күрештек. Берәр атнадан соң күрештек тә инде әзрәк урам буенча анда бүләйтеп йөрдек. Менә шулай безнең танышуларыбыз һәм беренче танышуда шунысы хәтердә калган. Хәзер үзе дә көлеп әйтә инде аны. Син мине кинога алып кермәдең ди. Нәрсәгә мин аны кинога алып кермәдем? Мин ничегрәк булды? Ул да булса йөрек тагын кинога керәбезме дидем. Бу минем Ләйлә инде эндәшмичә әйе дә дип әйтмәде, юк дип әйтмәде. Мин уйлап ялган инде. Наверное, ялгандыр инде. Мин дә аптырап тормадым. Ладно, ярар, кинога кермә. Алып кермим син, акча рәм итеп йөрмим, әле йөрмим син белән, юкмы әле дип шулай итеп без мин кинодан Ләйләне азат иттем. Хәзер гел искә төшеп тора инде моны. Шаяртып искә төшерә инде. Әти-әниләрең белән беренче тапкыр кайчан таныштырдың? Ел ярымнан соңдыр, очраша башлаганнан соң. Ничек кабул иттеләр? Начар дип әйтмәс идем. Җылы кабул иттеләр. Кызым дип кенә торалар. Сезнең никах булганын беләм. Ләкин ЗАГСка бардыгыз микән? Кавышу турында таныклык бармы кулыгызда? Әлегә без никах кына укыттык. Инде бу бик актуаль сорау дип әйтәсем килә. Инстаграмда дагы кайчан туегыз була дигән сорау. Әлегә без җәйгә планлаштырып торадык. ЗАГСка барырга һәм дә инде үзебезнең туебызны оештырырга. Гаиләле булу үзеңнең фанатларыңны, синең иҗатыңны яратучы кешеләрнең санын киметми микән? Гаиләле булу беренчектә бер чорга тиеш түгел дип әйтгәндә һәм фанатларны ул да булса бер яктан киметә дә торгандыр инде. Теге кызлар бит инде буйдак егетләрне яраталар. Ләкин мин аңа хәзер аптырамыйм инде. Аптырасаң да булмый инде хәзер. Нәрсә әйтәсем килә, ул да булса тыңлаучыны, тамашачы үзен җырларын яратырга тиеш, аның иҗатын хоть нәрсә булсын яратырга тиештер дип уйлыйм мин. Ярата калса инде. Син никах укыткач подписчикларың, синең иҗатыңны яратучылар әзәйгәне сизелдеме барыбер? Юк, мин сизмәдем андай бер. Наоборот, никах укыткач, без фотоларны керткәч, безнең теге статистика дигән әйбер бар бит инде, просмотр дигән әйбер, ул безнең күбрәк артып китте. Минем белән аралашканда бер интервьюда син тормыш иптәшем көнләшә дип әйткән идең. Көнләшергә сәбәпләр барлыкка килә микән? Мин үзем көнләшергә сәбәпләр бирмим инде, ләкин ул көнләшә торгандыр инде. Кызлар бит инде барыбер теге друзьяга керәләр, ВКонтакте лайклар куялар. Онлыктан шундый теге әзгенә кичкенә генә көнләшү бар инде. Ничек күрсәтә ул аны? Ул аны ничек күрсәтә дип инде теге җеннән мидән инде теге әзгенә. Кем теге ничек менә кем друзьяга да бүләт итә, шунысын әзрәк кенә инде итеп ала инде. Ул була торган хәл инде ул кызларда.
Ләйлә минем тормышымны үзгәртте, зур сәхнәгә юл ачты дип әйткәнсең син бер интервьюда. Укыдым, күрдем. Һәм инде Ләйлә турында сорыйсым килә. Ләйлә нинди өлкәдә эшли, гомумән кем булып хезмәт куя икән? КФУда татар филологиясында белем ала. Хәзергесе вакытта соңгы курста. Булай инде үзе шөгыльләнгән, әлбәттә, макияж белән шөгыльләнә һәм чәчләр ясый инде кызларга инде. Егетләргә? Егетләргә юк инде. Дөресен әйткәндә үзгәртте. Шуннан да мин кастингка, менә бу бит инде Татар радиосыган Барс медиа оештырган кастинг булгач, мин анда җибәргә ул кадәр теләгем дә булмаган иде. Инде күпме кастингка баргач, мәйтәм, бу юлысы да үтмәмен инде дидем дә, кул селтәдем инде. Инде Ләйлә моны ишетеп алды да инде үзе җибәреп куйган фотоларында һәм җырларында инде. Менә шуннан уйлап кара инде. Ул мин невезучий булсам да, ул везучий инде. Бәлки әле алдагы көндә Ләйлә синең концерт директорың булыр һәм сез бергә эшли башларсыз. Андый әйберләр күз алдында бармы? Андый планнар бар инде ул. Теге гаилә бизнес итеп ясап куя торган шундый теге сәхнәдә бергә җырламасак тагын, ләкин бу концертларны гаилә бизнес итеп ясарга планым бар. Өйләнгәнсең, ләкин шуны сорыйсым килә, матди яктан синең хәлләр ничек икән? Фатирың бармы, машинаң бармы, төп керемең кайсы өлкәдән? Мин үземне шул хәтле бай егет дип әйтә алмыйм. Чын авыл егете. Ничек теге үзебез тырышабыз Ләйлә белән хәзер инде без алдык менә шушы никахтан җыелган әзрәк булса да туплаган акчага машина алдык икебезгә. Инде без хәзергесе вакытта квартира снимать итәбез инде. Ну җыйнабыз инде Алла теләсә киләчәктә булыр ансы да дип квартирасы дагын. Ләкин без икебез бергә тырышабыз. Мин карап торам, син һәрвакытта да нәрсә эшлисең, шабасың, йөгерәсең, төп керемең кайсы өлкәдән икән? Шушы мәҗлесләр алып барып, мәҗлесләрдә җырлап, шушының белән генә без әле яшәп ятабыз инде. Һәм Ләйлә булыша инде миңа. Булай инде укыйм бит инде мин, теге үземнең официаль эшем әлегә юк. Үзеңне нинди официаль эштә күрергә телисең? Мин үземне официаль эштә ул да булса инде музыка буенча инде балаларга укытырга, белем бирергә, ягъни вокал дәресләре бирергә теләр идем. Концертлар белән, концерт турлар белән, гастрольләр белән чыгып китергә. Әле аның турында уйларга иртә дип уйлыйсыңмы? Бу бит инде официаль эш булмый, ул бит инде барыбер бизнес, үзеңне күтәрү. Мин моның турында уйланам, ләкин әлегә уку, шуңа күрә концертларга чыгып китү авырдан булыр. Аның бит ул күп көч таләп итә ул. Ул бит инде концертны куйдың да кайткан түгел, әле бит аны программасын язарга кирәк. Барыбер дә тегесенә, монсына эшләгән кешеләренә түләргә кирәк. Ну, бик чыгымлы дип уйлыйм мин. Гомумән, син менә хәзер әкрен генә эстрадага кирип барасың. Акча күп кирәк икәнен аңлыйсыңдыр, беләсеңдер, әйме? Каян алырга телисең әлеге финансларны? Белмим, Аллаһ Тәгалә бирер инде, кайчан да булса. Ну, Ләйлә булышыр. Ләйлә булышыр. Ну, ул да булса тырышырга кирәк инде, эшләргә кирәк. Күтәреләбез бит инде шуның өчен әкрен генә. Ул халык белән инде без халык күргән саен, халык танаган саен безнең әзрәк булса да әзрәк кенә булса да теге керем керә инде. Шушының белән без әлбәттә керем кергән саен яңадан яңа үрләр, яңадан менә теге концертларында көчәйтәсең бит инде теге яңа оборудованиелар аласың дигәндәй. Шулай теге үстереп барасың инде үзеңнең эшеңне. Синең өчен махсус рубрика. Әгәр дә дип атала, сиңа 10 сорау бирәчәкмен. Әзерләдем мин аларны. Әгәр дә шулай була калса, мин шулай итәчәкмен дип дәвам итәргә кирәк булачак сиңа. Шулай җавап кайтарырга, яме? Әйдә киттек. Әгәр дә барысы да миңа каршы булса, мин нишләячәкмен? Мин дә каршы булам. Минем уң як битемә суксалар, мин нәрсә эшлим? Мин сул як битенә сугам. Каты сугышасыңмы? Белмим инде чыкканча. Әгәр дә үзеңнең кая яшәгәнеңне онытсаң, син Ау дип кычкырам. әгәр дә мин начар авыр хәлдә калсам, мин Ләйләгә шалтыратам. әгәр дә мин чит илдә гашыйк булсам, мин Казанга кайтып китәм. әгәр дә сәхнәгә чыгар алдыннан чалбарым йыртылса, син Шалварсыз чыгып булмас. Берәрсенекен салдырып аласың инде. әгәр дә мин президент булсам, мин Президент булырым. әгәр дә мин авыл председателе була калсам, мин Сыер ужертырым. әгәр дә мине яратмасалар, мин Мин дә яратмасым. әгәр дә мин акча атсам,
Мин Бүлешерим. әгәр дә миңа вакытны 5 елга артка кирегә кайтарырга мөмкинлек булса, мин Йөгерүне иртәрәк башларым. спорт нотасында без сезнең белән әлеге рубриканы тәмамлыйбыз. Рәхмәт. Яшь эстрадага тәүге адымнарын ясап килүче артистларга бу сорауны бирергә тырышам. Нинди максат белән татар эстрадасында аяк басырга булдың? Халыкка үземнең моңамны җиткезергә теләдем инде. Һәм дә инде безнең авылдан да җырчы булырга тиештер дип шундыйрак максат. Кастинг турында сорыйсым килә. Татар радиосы һәм Барс медиа компаниясе бергәлектә үткәрелгән кастингта катнаштың. Рәлә синең анкетаңны җибәргән һәм инде сиңа хәбәр иттеләр ди, мәсәлән, Миндияр сез җиңдегез дигәч, нәрсә уйлап куйдың? Нинди фикерләр, нинди эмоциялар кичердең? Миңа җиңүемне, кастингта җиңүемне әлбәттә шалтыратып әйтмәделәр. Концертта гына белдем. Ләкин концертта җырлап чыккач кына белдем. Ул да булса җанлы концертта җырлап чыктым бит инде. Мин уйладым инде, мәйтем җиңгәнмен ахырсы, мин җанлы концертта катнашырлык булгач бит инде. Ну, уже теге ничек ниндидер көч өстәлеп китте. Мин булдырам дигән теге үзеңә ышану, менә шундыйрак ышану барлыкка килде. Вот шундый. Зур сәхнәне сиңа дөрестән дә Ләйлә ачты дип әйтергә була. Ләйләгә нинди булса бүләк, белмим, нинди булса да рәхмәт сүзләре җиткердеңме? Яисә оныттың моның турында? Ну, әлегә рәхмәт сүзләрен җиткездем, ләкин ниндидер теге зур бүләк алып бирмәдем инде. Теге ай саен күлмәк алып бирергә тырышам инде. Ничек инде зур бүләк ясамадым дисең? 2018 елда 19-нчы Татар җыры фестивалендә син яңа исем номинациясендә җиңеп чыктың. Алтын барсын алып кайттың. Бу бүләк аңа ошамадымы? Конечно, ошады, ул аның белән инде әлбәттә горурланды. Моның белән әлбәттә Ләйлә генә түгел, минем әниләрем дә, Ләйләнең әти-әнисе дә, һәм дә инде дөресен әйткәндә бөтен авылдашлар, ике аяк авылдашта инде дөресен әйткәндә. Ну, минем Янбулаттан да, Аланнан да барсы да, һәм теләчләр дә, апаслар да, наверное, горурлангандыр дип уйлыйм. Әйдәле менә бу кичәне искә төшереп китик. Нинди эмоциялар булды? Татар эстрадасының метрлары белән, популяр артистлары белән бер рәттән чыгыш ясадың, концертны ачып җибәрдең. Рәхәт мизгелләр булгандыр инде, әйме? Рәхәт дип әйтмәсәм, иң беренче чыгышка барыбер бит инде ул теге минемчә менә мин иң беренче чыгышта концертның иң беренче чыгышта нинди булуына карыйсың концертның. Белмим, минем өстә зуррак вазифа тордым дисәм дә ялгышырмын да кебек тә, ләкин ялгышмам да кебек тә. Чөнки бит инде иң беренче мин ачып җибәрәм. Һәм анда үзеңне тиешенчә син инде күрсәтергә тиеш. Кемдер әйтәндә теге яшь артистларны иң беренче тыгалар дип инде. Ну бит инде мин барыбер яшь артист беренче дә булырга тиеш, ләкин концертны тиешенчә дә ачып җибәрергә тиеш. Син канәгатьме үзеңнең чыгышың белән? Ошадымы? Артист үзе белән бер кайчан да канәгать булмый торгандыр. Минем өчен хаталар булды. Ләкин ул хаталарны, ул кимчелекләрне киләчәктә булдырмаска тырышам. Дөресен әйткәндә, Миндияр татар эстрадасында яшь артистлар, егет артистлар, сольны җырлаучы яшь егетләр шактый. Менә синең үзенчәлегең нидә икән? Тамашачыны ничек шаккатырырга уйлыйсың? Үземнең стиль, үземнең җырлау манерым, үземнең тембрым һәм дә инде диапазоным белән шаккатырырга ниятлим. Миндияр Шаймарданов нинди стильдә җырлаячак икән? Нинди стильдә иҗат итәчәк икән? Мин әзрәк кенә теге барыбер халыкчанлыкта булырга тиеш дип уйлыйм. Әзрәк кенә хәзерге яшьләргә дигән кагылышлы җырларда башкарга тырышам. Өлкәннәргә дә булган теге халыкчан җырларны башкарам инде. Һәм инде әзрәк кенә теге читтән кергән стильләрне тоже катыштырырга тырышам. Синең иҗатыңны яратучы кешеләр алар кемнәр икән? Яшь кызлар, апалар, әбиләр, абыйлар, кемнәр дип күз алдыйсың? Мин күз алдым, пока минем теге золотая середина дип бара дип әйтим соң инде олар да, яшьләр дә пока яратып тора. Моны каян сизәсең? Яз хатлар килә, апаларымнан да, менә бу синең карашларың дигән җырны апаларым да шатты, яшьләр дә шатты, барсы да тыңлый.
Менә мин үзем дә бу җырны бул хәтле танылыр дип уйламаган идем. Синең карашларың җырына төшерелгән клипны без беләбез, күрәбез. Гомумән алдагы көндә нинди клиплар, нинди җырлар иҗат итәргә уйлыйсың икән? Яңа иҗат җимешләрен качан көтәргә безгә? Без шуның өстендә эшлибез. Ләкин бит инде ул теге җыр мәче баласы шикеллек патиканы атып булмый бит аны. Аны бит аны кешегә ошарлык итеп ясарга кирәк. Матур итеп, кеше күңелендә калырлык итеп. Аны бит ул җыр бит ул шундый нәрсә, теге күңелдән тотып алырлык булсын. Менә шундый җыр гына ул яшәячәк. Клипны ничә көн төшердегез? Клипны Ләйләгә багышладыңмы ул вакытта? Багышладык дисәк тә дөрес булыр. Ләкин бит инде безнең андай история булмады. Клиптагыча инде клип безнең 2 көн төшерелде. Без историяны инде алдык, мондагы тарихны. Кеше бит инде барыбер кайчандыр аның яшьли сөйгән яры була торгандыр бәлки кешенең. Вот шундыйрак кешенең кемнеңдер теге кичкерәк вакытларда менә шул аерылышып китәләр кемнәрдер бит инде бергә уйныйлар, үсәләр. Вот шундыйрак вакытлардан инде без шундый темага кагалырга уйладык. Һәм дә инде без төшерүче оператор белән, егет белән инде һәм Ләйлә, мин өчебез бергә менә шушы уртак теманы безнең өчебездә 3 төрле тема иде. Менә шушы темага шушы тарихка барып терәлдек. Тәрәзәмдә аяктысы тәрәз каршымда кайын гүя кайын моңсуланып сагынадыр кебек яркайын синең карашларың мин онытмамын синең карашларың мин онытмамын карашларың. Без һәрберебез инде планнар белән яшибез, максатлар куябыз. 19 елга нинди планнар төзедең икән? Туйымны үткәреп җибәргә, туйыбызны инде торырга урын алырга һәм дә инде концертлар куя башларга дип уйлап йөрим. Менә яшь артистлар турында сорадым, әйме үзенчәлегең турында сорап узган идем. Конкуренция турында сорыйсым килә. Конкуренция бармы синеңчә? Сизеләме ул? Син сәхнә артында булган кеше, сәхнә артын күрдең. Солянкаларда, төрле концертларда. Ул бармы ничек булса да андай атмосфера сизеләме? Мин сизмәдем. Мин үземә конкурентлар кирәктер дип тә уйламыйм. Конкуренция бардыр, белмим. Мин алай сизмим. Ничек әйтим? Кемдер әйтә, конкуренция бар инде ул диләр. Ләкин бит инде ул халыкны теге урысча әйтеп әйткәндә заставлять невозможно. Сине яратырга. Ал сине ярата икән ярата, яратмый икән яратмый. Һәм дә инде һәр кешенең үз халкы, үз тыңлаучысы. Шундыйрак нәрсә, мин шулай дип уйлыйм. Достым, сиңа тагын бер рубрика әзерләдем. Билет сораштыру дип атала. Кемнең булса да идеясын урлаганың бармы? Юк. Дустыңның кызын ышатып биргәнең бармы? Юк. Мунчада йоклаганың бармы? Юк. Мин барысыннан да текә дип уйлаганың бармы? Әйе. Вак бәлеш яисә бургер? Вак бәлеш. Лилия Хайруллина яисә Нурминский? Ват әйттең. Әйдә Нурминский булсын. Кибеттә урлаганың булдымы? Юк. Тормыш иптәшеңнең СМСларын укыганың булдымы? Булды. Кичә ни булганын хәтерләмичә уянганың булдымы? Булды. Җырның сүзләрен онытып югалып калганың булдымы? Булды. Үзең оялырлык чыгыш булды микән? Булды. Ярый, әйдә әзрәк кенә хәзер сораулар буенча узырбыз. Үзеңне барысыннан да текә дип уйлаганың булдымы дигәнем, бу кайчан булды икән? Бу хәзер түгел инде, теге татар җырыннан соң түгел. Бу элегрәк инде кичерәк вакытларда инде да барыбер үзеңне мин текәрәк, теге була бит инде ул. Сугышып йөри торган вакытлар бит инде. Андый вакытлар була инде. Хәзер инде акыл керә башлагандыр. Лилия Хайруллина яисә Нурминский дип сораганда син озак уйлап тордың. Ни өчен? Берсендә тыңламыйсыңмы яисә икесендә яратасыңмы? Тыңлаганым юк просто. Тормыш иптәшеңнең СМСларын укыганың бар дип әйттең. Кайчан булды бу? Ни өчен? Син бик көнчеме?
Yok, көнче түгел, бу нәрсәдән укыдым. Ул да булса, үзе минем кырыйда утырганда гына. Кичә ни булганын хәтерләмичә уянганың булдымы дидем. Бу ничек булды? Бумы күбрәк эшләнеп ташланылган, шуңа күрә. Җырның сүзләрен онытып югалып калганың булдымы дигәнгә булды дидең һәм бу кайчан булды икән? Бар инде вакытлар. Ярый, барлык сорауларга чын күңелдән дөрес җавап биргәнсең дип ышанып калам. Рубрика тәмам. Менә кара, кастингта җиңеп чыктың. Хәзер синең белән эшлиләр, синең продюсерларың бардыр, әйме? Бармы? Әйе, бар. Ниндирәк планнар төзеп куйдыз? Нинди булса бармы? Менә җыр чыгарга тиеш, концертта катнашасың. Андый әйберләр бармы? Ничек медиа план дип әйтик мисаң инде. Минем бит әлегә укуым да бар. Шуңа күрә бит инде алар миңа бик каты төртмиләр дип әйтмәсәң инде әлегә. Җайлап кына әкәңгә барабыз инде. Күрер, теге күз күрер инде, киләчәктә ничек булыр. Катырак эшләргә кирәк тә дөресен әйткәндә, эшләмичә дә булмый. Хәзерге тормышны үзегез беләсез, үзең беләсең, әйбер акча да эшләмичә торып булмый. Шуңа күрә концертларга да, бөтен мәҗлесләргә дә барырга тырышам мин. Продюсерың белән алып барган эш файдасы бармы? Сизеләме? Таныйлармы? Синең иҗатыңны яратучылар артамы? Таныйлар. Инстаграмда просмотрлар әйтәм бит күбәйде, теге телевизорда күрсәткәннәрне һәм дә инде ВКонтакте новостьга кирип карыйсың, анда синең җанны таныйлар, монда көн сайын минем почти 3 кеше булса да минимум таный. Ну, инде үсеш бар, миңа реклама бара. Һәм моның өчен бик зур рәхмәт Барс медиа компаниясына. Йылдызлану шире сизелеп алдымы? Булдымы икән? Белмим, мин үземне йылдыз белән ширлим дип әйтә алмыйм. Ул ширләргә дә язмасын, кирәк әйбер түгел дип уйлыйм мин. Була калса. Аны син үзең хәл итмисең. Ул килә, син йылдызланып китәсең. Юк, мин гади булырга тырышам. Сине урынга утыртучы кешеләр кемнәр? Урынына утыртучы кешеләр әлбәттә әни утыртырга может. Һәм инде Ләйлә дә утыртырга может. Ләйлә дибез һаман, Ләйлә дибез әйме. Менә гаилә белән эстрада арасында сайларга туры килсә. Кайсысын сайлыйсың? Гаилә беренче урында инде барыбер. Ләкин гаилә карьера белән барыбер, ул да булса, ничек дип әйтик, акчаны бер кайчан да эшләп бетереп булмый. Сөйләшеп утырам, менә шундый сорау барлыкка килде, әти буласы киләме икән? Әти буласы килә, но иртә дип уйлыйм мин. Син үзеңне социаль челтәрләрдә утыру шире белән авырыйсың дип саныйсыңмы? Хәзер һәр кеше авырыйдыр дип уйлыйм мин. Ничә сәгать утырасың? Теге буш булган сайын, кулда телефон булган сайын кирип чыкмыйча булмый инде, барыбер. Тикшереп чыгасың инде. Һәр кеше хәзер заманасы шундый. Аны мин кайчакта тырышам телефонга бөтенләй кагылмаска, ләкин булганда була, булмаганда юк. Һәрбер адымны, һәрбер нәрсә эшләгәнне төшереп барасың дип әйтә аласыңмы? Бөтенесен үк төшереп бара алмыйм. Ну, хайран төшерәм инде барыбер. Достым, вакыт шуның хәтле тиз бара, инде әңгәмәбезнең ахырына да килеп җиттек. Тамашачыларга әйтер теләкләрең булса, мөрәҗәгать итәргә була. Рәхим ит. Барчагызны да әлбәттә яңа еллар белән котлап китәсем килә. 2019 ел белән әлбәттә барыгызга да исәнлек, саулык, тазалык, байлык, эшләрегездә зур уңышлар һәм дә инде һәр вакытта максат куеп яшәгез һәм хыялларыгыз тормышка ашсын дигән теләкләрдә каласым килә. Рәхмәт. Рәхмәт үзеңә. Достар, шулай дип рәхәтләнеп чаңгыда шудык. Яшь талантлы җырчы Миндияр Шаймарданов белән якынрак таныштык. Аның иҗаты турында гомумән хәлләрен белдек. Хәзерге мизгелдә саубуллашак та була дип уйлыйм. Сиңа килгәнең өчен бик зур рәхмәт. Вакыт тиз узып китте. Үзеңә рәхмәт бик зур. Чакырганың өчен миңа бүген бик ошады. Шундый күңелле әңгәмә булды. Инде Ялганамыйсыңмы? Юк, алганамыйм. Киләчәктә тагын чакырырсың. Алла диләсә. Алла берсә күрешербез. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Пока-пока. Шоу-без тапшыруы ахырына да якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр дип мин, Рената Тей, сезнең белән саубуллашам.